Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга койбір темалар турында кыскача. Өр яңа кебек булачаклар, Йоршолуда җәмәгать транспортына беренчел кыяфәтен кайтаралар. Хәзер алар рәсми рәвештә ир белән хатын Йоршолуда махсус хәрби операциядә катнашучы һәм аның сөйгәннең никахларын теркәү тантанасы узды. Өр яңа кебек булалары Йоршолуда трамвайларны буяу эшләре алып барыла, җәмәгать транспортына беренчел кыяфәтен кайтаралар. Горкомхоз хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, вагонны буяу 1-3 көнгә кадәр вакытны ала. Эш берничә этапта алып барыла. Безнең төшерү төркеме цехта булды һәм эш барышын үз күзләре белән күреп кайтты. Вот кисточкой и валиком я крашу вот вагоны мои любимые. Галина Мустафина Горкомхоз предприятиесендә 10 елдан артык буяучы булып эшли. Аның сүзләренчә, эш аңа ошый, ул аның барлык нечкәлекләре турында да белә. Шуңа күрә ул буяган вагоннар өр яңа кебек, иң мөһиме барлык этапларны үтәү. Шкурим, чистим, обезжириваем, красим, смотря какая поверхность. Бывает и 3 раза, бывает и 2 раза. Ну, на покраску вагона уходит где-то 3 дня. Если сложный вагон, то бывает подольше. Паркта барлыгы 100 пассажир трамвай вагоны бар. Быел 68 берәмлек буялыр дип планлаштырыла. У нас 3 модели трамвайных вагонов. 2 модели, это 605 и 619, будут перекрашены в красно-белый цвет, а 1 модель будет перекрашена в свой тоже заводской цвет, это оранжево-синий. Буяу бүлегендә 2 вагонны кую урыны бар, шуңа күрә бер юлы 2 трамвайны гына буяп була. Аларны берничә көнгә линиядан чыгаралар. Әмма Горкомхоз хезмәткәрләре сүзләренчә, вагоннар булмауны пассажирлар сизмәячәк. Паркта резерв бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Токай районының Ташкеше авылында тантаналы шартларда мемориаль комплекс ачылды. Ул Бөек Ватан сугышында катнашучыларга багышланган. Башта объектны реставрацияләү генә планлаштырылган була, ләкин соңрак аны тулысынча яңарту турында карар кабул ителә. Иске мемориаль комплекс үтелә, аның урынында кыска вакыт эчендә яңасы төзелә. Барлык нечкәлекләр безнең алдагы материалда. Мемориаль комплексны төзекләндерүгә Ташкеше авылында туып үскән Рөстәм Гатауллин аеруча зур өлеш керткән. Ул ярты гасырдан артык Мәскәүдә яшәсә дә, кече ватаны турында онытмый. Рөстәм Гатауллин сүзләренчә, реконструкциядән соң һәйкәл ачылу тарихы вакыйга. Ул бит Бөек Ватан сугышында катнашучыларга багышланган. Бүтән халык өчен бик зур бәйрәм. Чөнки без вспоминайтабыз безнең туганнарны, әтиләрне, бабайларны. Соңрак авыл халкы белән бергә Рөстәм Гатауллин иске һәйкәлне сүтәргә карар кыла. Инде аның урынында Бөек җиңүнең 80 еллыгына яңасын төзергә кирәк. Төзүчеләргә моның өчен нибары 2 ай вакыт кирәк була. Безнең районыбызда 66 һәйкәл, мемориал һәйкәлләребез һәм быелгы елны 80 еллык Җиңү бәйрәменең юбилеен каршы алганда 3 яңа һәйкәл районыбызда үсеп чыкты. Бу 2 ай эчендә төзелде. 2 ай эчендә үзебезнең строительләр төзеп бирделәр шундый мәхәббәт һәйкәл. Бик матур. Җиңү яулап кайтар батырлар, исемнәрен тарих битләренә. Авыл халкы алдында җырчы Илзирә Ибраһимова чыгыш ясады. Бүген без Ташкеше авылында инде тантаналы рәвештә һәйкәл ачачакбыз һәм инде мине алып баручы итеп сайладылар. Мин моңа бик шат һәм инде шушы чарада мин әле үземнең инде Мәскәүләрдә яңгыраткан җиңү таңын да башкарачакмын. Һәлак булган хәрбиләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Күккә акшарлар һәм күгәрченнәр җибәрделәр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Бильданов, яңалыклар. 56-нчы мәктәптә Россия герое Сергей Чебневка бюст барлыкка килде. Ул нәкъ менә шушы белем бирү учреждениесендә укыган. Чарада шәһәр мэры Наил Мәгъдиев, Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина, геройның әнисе һәм туганнары, шулай ук безнең төшерү төркеме катнашты. Хәзер 56-нчы мәктәп Россия герое Сергей Чебнев исемен йөртә, ә мәгариф учреждениесе территориясендә аңа бюст куелды. На таких мужчинах, офицерах, гражданах держатся вооруженные силы Российской Федерации, держится наша страна. И такими людьми, безусловно, друзья мои, мы гордимся и всегда будем гордиться.
Сергей Чебнев Татарстанда туган шолының 56-нчы мәктәбен тамамлаган, аннары Казан югары танк командасы училищесінің гомуми гаскәр факультетына укырга керә. Аны уңышлы тамамлый һәм гомерен хәрби хезмәткә багышлый. Хәтта ялда булганда да ул туган мәктәбе турында онытмады дип уртаклашты Сергей Чебневның тарих укытучысы. Будучи учителем истории, я часто задумывалась, как людям хватает мужества, храбрости, силы совершать подвиги. Как можно закрыть грудью амбразуру вражеского пулемета, как можно направить горящий самолет на вражескую колонну, броситься под танк и забросать его гранатами. Но герой рос у меня на глазах, был моим учеником. Сережа вырос замечательным человеком, настоящим боевым офицером. Сергей Чебнев Малая Локнедагы хатын-кызлар колониясын саклаучы батальон белән командалык итә. Үз гомере бәрабәренә ул ВСУның Курск АЭСына баруын туктатып кына калмаган, 300дән артык сугышчыны да коткарган. Россия герое бөтен буын өчен батырлык һәм җаваплылык үрнәге булды. Желаю всем ученикам этой школы хорошо учиться, достигать хороших результатов, брать пример с таких героев, как наши сыновья, которые погибли, защищая нашу Родину, быть примерными учениками. Всем большое спасибо. Вы должны быть самыми лучшими, самыми горячими патриотами, лучшими в своей профессии во имя Сергея. Во имя его памяти мы обязательно победим и сделаем нашу Россию самой лучшей, великой, непобедимой страной на свете. Тантаналы чара мемориалга чәчәкләр салу белән тәмамланды. Шулай ук 56-нчы мәктәптә музей ачу планлаштырыла. Ул патриотик тәрбия үзәге булачак. Анда Россия героиның тормышы һәм батырлыгы турында сөйләүче экспонатлар күрсәтеләчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хәзер алар рәсми рәвештә ир белән хатын Ярчалыда махсус хәрби операциядә катнашучы Руслан белән аның сөйгән кызы Регинаның никахларын теркәү тантанасы узды. Бар инде 9 ел бергә 8 яшьлек уллары Искәндәрне тәрбияли. Аларны шундый шатлыклы вакыйга белән котларга Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагугина, шәһәр мэры Наил Мәгъдиев һәм безнең төшерү төркеме килде. Руслан, Регина һәм аларның 8 яшьлек уллары Искәндәр туй көнендә фотога төшәләр. Махсус хәрби операциядә катнашучы сөйләгәнчә аларның никахы гына булган һәм менә 9 ел бергә яшәгәннән соң ул сөйгәненә тәкъдим ясый. Бу карар окопта ут астында ятканда һәм исән калырмы, юкмы икәнен белмәгәндә килгән. Ир 2025 елның гыйнварында гранатадан авыр кыйпылчыклы яра алган. Ул штурмнан кайткач, минем әманәтем бар иде ди. Без өйләнмичә киттек ди. Окопта ятканда шуны уйладым ди. Кайткач өйләнешер безгәме дип миңа шылтыратты. Шуннан соң мин әйтәм, ярар, кайту белән ЗАГСка барырбыз дип сөйләштек. Бүген безнең туйыбыз 9 ел хатын белән яшәдек. Яшь парларга сюрприз ясадылар. Аларны туйлары белән котларга Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагугина һәм Шалый мэры Наил Мәгъдиев килде. Алла берсен күп кенә балалар. Исән сау. Любви к семье, к родителям, к родине. Сегодня невероятный для вас день. Ваш уже законный супруг, герой, настоящий мужчина, настоящий патриот становится вашим мужем. И дай Бог, чтобы это было на долгие-долгие годы. Азакламый Руслан яңадан алгы сызыкка китәчәк, өендә аның ышанычлы тыл, хатыны һәм улы бар. Хәрби хезмәткәр әйтүенчә, нәкъ менә аларның ярдәме аңа көч бирә. Алар аны Россия оборона министрлыгы белән контракт төзегәндә дә, хәзер дә ул алгы сызыкта булганда да һәр даим хуплыйлар. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.